Гыйбрәтле хәлләргә карамый кичәге, бүгенгә ярамый дип милли хисләрдән, туган телләрдән читләшә башлаган заманнарда уфукта ялтыраган яшен сыман күз алдына үзенең ачысы дөрестлеге, кырыслыгы, килешсезлеге белән тарих килеп баса. Аның битләрен актара башласаң, әллә нинди гаҗәеп ышаныр-ышанмас фактларга тап буласың да, үз халкыңның әле узган гасырда гына дөньяда тоткан урынына исең китә. 20-нче гасыр башында татар телендә укып, белем алган берничә йөз шәкертнең Париж, Женева, Төркия, Мисыр, Сүриянең иң атаклы университетларында белем алганы мәгълүм. Мәсәлән, 1909 елда гына Стамбулның төрле уку йортларында 63 татар кешесе укыган икән. Булар барысы да татар милли мәгарифенең мөһимлеген, данын, шөһрәтен, абруен күрсәткән, исбатлаган кире каккысыз дәлил бит. Бүген татар халкына сүзләрдән һәйкәл койдырырлык һәм дә тарихта калдырырлык яшьләр кайда һәм ничек тәрбияләнә, заманына карап сабаны, эшенә карап тамгасы дигәнгә һич тә ышанасы килми шул. Тарих тузаннарында таралмыйча, безнең көннәргә кадәр үткән гасырларның тәмен, мөхитен, сиземен саклап, безгә кадерләп тапшырган бу аклы-каралы фотосурәттә туры, кыю карашлы ханым күбебезгә таныш. Атаклы мәгърифәтче педагог, җәмәгать эшлеклесе, сәясәтче һәм дөнья мөселман хатын-кызлары арасында тарихта казый дәрәҗәсенә беренче булып ирешкән милләттәшебез Мөхлисә Бубый. Бубыйлар нәселенең тирән тамырлары җәелгән төбәк, бүгенге Әгерҗе районының Иш Бубый авылы кайчандыр зур гыйлемгә һәм байлыкка ия булган. Büyük мәдәнияте, алгарышлы мәгарифе белән дөньяны таң калдырган, халыкның телен, динен саклап тоткан бай мираслы җирлек була. Бер туган Бубыйларның әтиләре 1859 елда муллалык итә башлый монда, һәм инде әлбәттә мөдәррис булып тора мәдрәсәдә. Үзе ул Тирсә мәдрәсәсендә белем алган була кайчандыр, һәм ул эшләгән чорда инде монда Бубыйга яшьләр килә башлыйлар. Инде 1895 елда аның уллары Гыйбайдулла белән Габдулла Нигъмәтуллин Бубыйлар мәдрәсәне яңартып коралар, алар аны җәдиди мәдрәсә итеп үзгәртәләр, ягъни инде дөньяви фәннәр кертә башлар әкренләп. Шулай ук тәрбия мәсьәләсенә зур игътибар бирәләр. Ирләр һәм кызлар мәдрәсәләре ныклап торып эшләп китә. Кызлар өчен башта 6 еллык мәктәп ачалар, соңыннан инде ул 7нче елдан, 1907 елдан ул Россиядә бердән-бер мөселман хатын-кызлар дәрел мөгаллимәте була, ягъни педагогика училищесы. Иш Бубый мәдрәсәсенең иң данлыклы чорында биредә 500дән артык шәкерт укыганы мәгълүм. Абыйлы сеңелле Бубыйлар татар дөньясына бик зур галимнәр, укытучылар, дин әһелләрен үстереп, тәрбияләп бирә. Гыйбайдулла Бубый үзе Төркиянең Султан мәдрәсәсен тәмамлаган, хәтта Франциядә Паскаль лабораториясендә эшләгән галим. Аны Европада калырга үгетлиләр, әмма ул үз ватанына әйләнеп кайтып, үз милләтенә, аның мәгърифәтенә хезмәт итүен дәвам итә. Мәдрәсәнең Бубыйлар җитәкчелегендә дөньяви юл белән алга атлавы, татар халкының гыйлемгә омтылуы Россия империясендә күп кенә түрәләр өчен тамакка аркылы килгән сөяк сыман була. Шумландыра да, куркыта да. Танылган татар уку йортында 1911 елның гыйнварында жандармерия погром ясап, аны тармар китерә. Россия хөкүмәтенә каршы фикер таратуда гаепләп, мәдрәсәне ябалар, укытучыларын, җитәкчелеген кулга алалар. Гыйбайдулла Бубый төрмәдә утырып чыкканнан соң Уфада гади укытучы булып эшли. Аның инесе Габдулла Бубый Кытайга китәргә мәҗбүр була. Гылҗа шәһәрендә татар мәдрәсәсен салдыра. Абыйлы инеле язып калдырган мирас, күп кенә дәреслекләр, татар телендә уку әсбаплары, ул заманның уку-укыту системасының иң күркәм үрнәкләре булып тора. Төрки телләр кагыйдәләре, татар теле кагыйдәләре китабы һәм кыйрәте төрки шул китап монда да кергән. Бу инде безнең хатын-кызлар мәдрәсәсендә укыган укучының төпләнгән җыентыгы дип беләбез. Чөнки бу дәреслек шуның белән дә кызыклы, монда ат һәм сыер дигән өлеше дә бар аның. Шулай ук монда яшелчәләр үстергә өйрәткән китап та бар. Һәм инде шулай ук мөгаллимәләр өчен махсус язылган бар. Ризаэттин Фәхретдиннең ана тәрбиясе, ата тәрбиясе дигән әсәрләре дә кергән бу җыентыкка. Димәк, менә шуларга игътибар бирелеп укытылган.
Гомере буе татар хатын-кызларына мәгърифәтчелек идеяләрен таратучы Мөхлисә ханымның язмышы да гаять фаҗигале. Аны революцияга каршы милләтчел эшчәнлек алып баруда, хәтта чит ил разведкасы белән элемтә тотуда гаепләп, үлем җәзасына хөкем итәләр. Ул кулга алынгач та бер кемне дә сатмый, нахак бәләдә якмый. 1937 елның 23 декабрендә Мөхлисә бубыйны Уфа шәһәрендә атып үтерәләр. Бу фаҗиганың кайтавазы авыл өстендә кара канатларын кагып торачак. Авыл халкы күп кенә тетрәнүләр кичерер. Җәбер зулымга түзәр, әмма үз юлыннан тайпылмас. Бу билар нәзерен онытмас. 1933 елда данлыклы Ишбуби авылында мәдрәсә урынына татар совет мәктәбен ачалар. Аңа кул сузучылар, телен кыскартырга омтылучылар ул заманнарда да байтак булыр. Әмма бу уку йорты атаклы мәдрәсәнең дәвамчысы булды, дип әйтсәк тә ялгышмабыз. Чөнки Ишбуби халкы үз туган теленә ул вакытларда тугры булып калачак. Ул русча укыганнан шәй укыганбыздыр без. Рашидә апай да укытучы башлангыч класста, 1нче класста. Ярты литрлы банкада рассол белән теге тызлаган кыяр чыгарып, тартып чыгарып агурис дигәнне хәтердә, бүтән бер нәрсәсе хәтерләмим. Аннан соң әйттеләр инде, ата-аналар риза булмаган, каядыр шикаят белән шулай иттереп аны бетерделәр дә. 10 классны бетереп чыктык без татарча. Шуннан да Әгрижи районы бик тә үзенчәлекле төбәк. Колак өчен сәер яңгыраган атамалар, алар биредә төрле халыкларның, татар, рус, удмурт, мариларның гасырлар буе бергә иң яшәүенә ишарәли. Әмма иң кызыгы, гомер-гомергә бу халыклар үзара татарча сиптереп сөйләшкәннәр. Татар телендә укытасыз, нинди фәннәрне? Физика, математика укытылса инде рус телендә, география, биология кебек фәннәр безнең татарча, русча барыла. Чөнки чиста татарча барыр өчен безнең мөмкинлек юк. В том плане мәктәп укучылар составына килгәндә татарлар бары тик 55% гына тәшкил итә. Калганы безнең руслар һәм смешанный брак. Кайчандыр татар дип саналган атаклы Ишбуби исемен йөрткән бу мәктәп 2017 елда туган телләргә карата вазгыятьнең үзгәрү уңаеннан бар фәннәрне дә диярлек русча укытуга күчерә. Мәктәп җитәкчелегенең татар телендә дә укытабыз диюенә бик тә ышанасы килә. Әмма рәсми уку планында татар телендә нибары бер дәреслек кенә күрсәтелгән. Ул да булса география китабы. Бу фәннең дә татарча укытылуы бик тә шөбһәле, чөнки яңа уку елына әзерләп куелган кулланылачак дәреслекләр арасында безгә бер татар китабы да күзгә чалынмады. Безгә шәһәрләрдән читтән килеп утыралар. Әгерҗегә якын булуда мөгаен сәбәптер инде. Картлар үлеп бара, кызганыч яшьләр китеп баралар һәм аларның йортларын килгән кешеләр алар арасында әлбәттә төрле милләт вәкилләре. Балаларын әлбәттә безнең мәктәпкә бирәләр. Әлбәттә татарчага өйрәтергә тырышабыз. Әлбәттә татарчалы, русчалы да алып барыла дәресләр. Анысын да әйтергә кирәк. Аңлатып булса да, теге фәннәр укытылса да, тәрбия эше тулысынча безнең татар телендә бара. Ата-аналар тарафынан булмадымы? Мәсәлән, каршы чыгучылар, әллә бөтенләй битарафмы халык? Ата-аналар тарафынан алайтып байрак күтәреп, давайте татарча укытыгыз, без балаларны җибәрмибез, укытмас дигән нәрсә булмады. Пассивный гына әйттеләр инде, татарча укытырга кирәк. Кайберсе күбрәге бәлкем әйтә, нигә кирәк ул татар теле дип тә. Чөнки мәгълүм булганча бөтен диярлек урта һәм махсус югары уку йортлары рус телендә алып баралар безне. Татар теле укытылып кына мәктәп татар телле мәктәп дип аталырга мөмкинме, юкмы? Видимо, юктыр. Нинди телдә укыту эшен оештыру җайлы уңайлы дигән сорауга хәтта элеккеге мәктәп җитәкчелегенең дә җавабы билгеле. Бүген татар телендә укыту мәктәпләр өчен җилгә каршы бару кебек. Чөнки яңа заман мәгариф системасы туган телләргә уңай шартлар тудырырга бик тә талпынмый.
Уку программаларын, уку планнарын, хәтта дәрес конспектларын, балаларның көндәлеккә язмаларын да рус телендә язарга кирәк. Милли мәктәпләрдә бу эшне ике телдә башкаралар. Берсен дәүләт өчен, икенчесен халык өчен. Әле кадрлар кытлыгын, дәреслекләр белән тәэмин итү мәсьәләсен, балаларның тел белү дәрәҗәсен һәм моның белән бәйле материалны аңлау, укытуның авырлыгын исәпкә алсак, бу авыр эшкә алынганнарга һәйкәл куярлык. Төрле укытучылар килә, мәсәлән, рус теле булмый, татар теле буенча яшь кадрлар башкалар килмиләр, авылга кайтмыйлар, килеп чыгалар. Случайно кешеләр, кайберләр аларны рус булып чыга. Укытырга кирәк, программа кирәк, мәктәпкә 100% кирәк фәннәрне укытырга. Кая барсын директор, ул рус теле белүче предметникка бирә. Халыкта бер әйтем бар, үз тарихын белмәгән кешенең киләчәге юк диләр. Иң беренче үз җирлегебезнең тарихыбызны, үзебезнең бик шәхесләребезне белергә тиешбез. Соңыннан инде балаларга шул шәхесләрнең мисалында тәрбия укыту процессын сөргә тиешбез. Әйе, шөкер, Ижбуби халкы үз тарихын яхшы беләдер. Әмма бу тарихтан гыйбрәт алырлык, аларның ихтияр көче җитәрлекме? Үткәннәрдән кашып булдымы? Ни аяныч, тарихка кабатлану хас. Керәсе ризык тыш сындырып та керә диләр. Әгәр җилләр чагыштырмалык теориясендә яхшы үзләштергәннәр ахры. Татар теле дә бу районда чагыштырмача яхшы күрсәткечләргә ия. Балалар бәйгеләрдә катнаша, олимпиадаларда җиңәләр бик хуп. Әмма милли рухлы, олы тарихлы Әгерҗе районының нибары 24% баласы гына, ягъни шириге генә үз телендә белем ала. Олты мәктәптә татар теле укытыла, алар авыл җирлегендә. Татар телендә укытыла. Татар телендә укытыла һәм бөтен фәннәрдә татар телендә укытыла. Ләкин бит анда балалар саны бик аз. Мәсәлән, безнең районда 3995 бала булса, шушы 6 мәктәптә бары тик 341 бала гына укый. Шуңа күрә аның проценты бик аз бирә, чөнки татар мәктәпләре ул гомумән авыл җирлегендә. Әгерҗе җирлегендә без күпме тырышып карадык, татар мәктәбе ачылга, ләкин моның беренчедән күп кенә балаларның Ижауга китүләре белән, икенчедән ата-аналарның кыенсыну белән. Дагы шул оптимизация диләр инде. Кадрак дигән монда Мария улы бар, анда 8 еллык иде. Укыту Мария телендә күбесе укытыладыр инде. Хәзер ул мәктәп оптимизировать ителә, янда татар шашасы авылына балалары йөриләр инде. Ханда татарлар, марилар була, укыту нинди телдә була инде. Монда җавап кирәкмәйдер инде, рус телендә була. Куясың моны ике теллелек. Татар, мари, татар бит инде рустан соң иң кече милләт буга инде, иң зур Россиядә. Без басылып беткәнбез буга монда халыклар. Әле Кавказныкылар, Урта Азияныкылар бит монда килсәләр дә алар үз телләрен саклыйлар, таҗиклар йөри. Һаман үз киемнәрен киенеп, хатын-кызлар үз телләрендә, әрмәннәр үз телләрендә сөйләшеп йөри. Безнең татардан ул сырып чыгарылган буга инде. Аркылы карасаң да, торкылы карасаң да, Әгерҗе шәһәренең үзендә дә имгәтелгән татар телен ишетүе тансык. Шәһәрдә бер татар мәктәбе дә юк. Элек миллилек дип шаң суккан татарлар үз балаларын 8 чакрым ераклыкта урнашкан Ижбубига йөрткәннәр. Бүген башка сыйыну җирләрен эзләргә мәҗбүрләр. Өметнең әсәре дә калмаган вакытта күк йөзендә аның бер чаткысы кабынды кебек. Һәм алдан ук әйтеп куйык, юмарт сүзләргә бай Әгерҗе түрәләрнең моңа бер дә катнашы юк. Куе урманнар эченә кирип уялаган, кайчандыр үлә бетә язган Ямурза авылына яңа сулыш өргәннәр. Авылда мәктәпкәчә яшьтәге балалар саны инде 45-кә җиткән. Бу кичкенә генә авыл өчен зур уңыш. Соңгы елларда Ямурзага күрше Менделеевск, Чаллыдан хәтта ераграк Кама аланы һәм Зәйдән яшь гаиләләр күпләп күченә башлаган. Әле ярый тел белмәгән шәһәр балаларына тел ачкычларын бирергә башлангыч мәктәбе сакланган икән. Әмма моңа да район түрәләренең катнашы юк. Бу бит бөтенесе татар телле балалар, әйме? Татар телле балалар да, ләкин бик кызганыч балалар русча сөйләшәләр хәзер. Шунысы бик нык авыр. Менә мин бил 2нче класска кета 2 малаем бар. 1нче класска килгәндә берсе татарча аңламыйдыр. Татар баласы менә ул бик нык җанны әрнетә. Сез бит инде булай да монда урманнар эчендә кайдан килде ул рус мөхите? Интернет, телефон. Менә шуны белеп торалар балалар күбрәк буш вакытта әйме.
Әниләрнең, әтиләрнең бик алар белән утырырга тыныч бит. Туып белән тоттыралар кулларына. Шул. Ләкин барыбер монда өметсез түгел инде, әйме? Өметсез түгел. Бар байтак кайткан кешеләр. Алар бит яшьләр. Яшьләр, Яшьләр не димәк? Тел тарта, дин тарта, әйме? Туган туфрактыр инде менә койчылар бар, аларның кой бирләрнең әби бабалар шулдан чыккан кешеләр. Әтиәне читтә тордылар, һәм оныкларым да кайтып төпләнделәр, андылар да бар. 100 яшен тутырырга әзерләнгән, шактый картайган бу мәктәпне ябып, балаларны күрше рус мәктәбенә күчерәләр дигән хәбәр таралгач, авылның Сәхипов Илшат исемле данлыклы бер эшмәкәре мәктәпкә үз көче белән шәхси крем хисабыннан ремонт ясарга җөрьәт итә. Ләкин моның белән генә шикләнеп калмыйча, үзенең 11 оныгын авылда калдыру максатыннан да мәктәпкәчә тәрбия бирү үзәген ача. Һәр милләт мәшһүр әдәмнәре белән мәртәбәле. Ризаэддин Фәхретдиновның бу сүзләренә шундый авылларга аяк баскач, тагын бер кат инанасың. Ямырза авылы да үзенең мәшһүр әдәмнәренә бай. Илшат әфәнде 2020 елда вафат булган. Әмма бу мәктәп һәм бу балалар бакчасы аның исемен мәңгеләштерәчәк дип ышанасы килә. Тел сөйдерә, тел көйдерә, тел йылата, хур итә. Тел бозлы суларга сала, тел күңелне әрнетә. Тел ваклый ала һәркемне, тел куя эреләтеп. Вакланып та бетмәдек без, эретәсен эреттек. Әгерҗе халкы гомер-гомергә үзенең бай табигате, олы тарихы, шигъри рухы, хезмәте, абруе, гыйлеме белән дан казанган. Бүген дә аның исемен, җисемен, дәрәҗәсен кайтару теләге белән яши бу халык. Действительно, минем бер нәрсәне мин аграмый һаман, менә мин үзем татар мәктәбен бетердем, Кайбыштайым. Бөтенесе татарча, геометрия, тригонометрия, конституция, зоология, биология, ботаника, бөтенесе татарча. Менә шул мин әле һаман шулай бара дип уйлаган идем. Кайда көрәш башлагач мәктәбендә, нәрсә турында көрәшәләр булачак, оказывается, бөтенесе русча укыта икән. Менә кайчан башлаган ул, кайчан киткән ул? Кем гаепланган? Балалар бит алар чиста ак кагаз кебек. Аларга нәрсә язасаң, шул аларда язылып кала. Йөрәк әрни шуның өчен безнең инде кичкенәдән үк балалар татар телен өйрәнеп үссәләр, алар киләчәктә иншалла онытмаслар. Шул телебездә сөйләшерләр, аралашырлар. Алайса халык үзе үзгәрде. Халык үзгәрде, менталитет диләр бит инде хәзер менә. Халык үзгәрде, үзгәрә инде ул дөнья үзгәргән сайын. Хәзер инде без кигән киемнәр, ашаган әйберләр, йортлар төзибез, материаллар, анда җиһазлар барса да үзгәрүен. Ну, ниндидер эшкә каркас бит нәрсәдер бит инде терәгә булырга тиештә инде кешенең барыбер. Дөньяда булган һәр төрле кавемнәрнең телләрен саклаучылар, шул кавемнәрнең аналары ва хатыннары булган хәлдә, безнең халкыбызның телләрен саклаучылар да үзләренең аналары ва хатыннары булырга тиешле, дип үз халкына язып калдырган Мөхлисә бубый. Һәм аның тарих тузаннарында таралмыйча улып калган бу сүзләрен, бу васиятен тормышка ашырырдай кешеләр булыр. Бүгенге тапшырыбызның кунагы Бубилар мирасы фонды җитәкчесе Искәндәр Җиһангәрәев. Искәндәр әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Искәндәр әфәнде, мин иштем, сез үзегез дә шул яклардан, әйме? Әгерҗе якларыннан. 1970 елда гаилә төзегәннәр дә, әти белән әни. Аннан соң алар башта әле урта пошалымга Русиягә кайтканнар, направление белән ул чакта җибәргәннәр укытучыларны. Аннан соң миңа яшьләрем булганда Ижбуйга кайтканнар. Әтине 3 ел арасында инде директор итеп куялар. Анда Ахнав Шадулзи директор китә. Һәм әти яшь директор була. Безнең әле аңа 30 яшьләр тирәсе була. Без менә ул мәктәпне карап чыктык инде, без анда булып кайттык бу атнада. Әйтегез әле, ул вакытларда мәктәптә татар телендә укыту бар идеме, юкмы? Мин сезгә шуны әйтмәкче булам. Мин 8 классны бетердем анда, гел татарча безнең химия, физика, биология, төрле фәннәр булды. Без татарча өйрәнеп, бик яхшы татарча сөйләшүм, хәзерге вакытта да минем шуның йогынтысы булды. Мәктәп тәэсире инде, әйме? Мәктәп тәэсире дип әйтәм. Ул дөрес тә, чөнки татар телен саклап калыр өчен булырга тиеш мөмкинлек татарча укыту балаларны. Күп кеше прагматичны карый бу мәсьәләгә. Мәсәлән, минем балага нәрсәгә кирәк ул, чөнки ул барбыр институтка керә дә, анда татарча укымый, татарча
Ләкин мин бу яктан алсам, әгәрдә мәсәлән ике телле фикерләүче кешеләр, ике телле белүче кешеләр, билингвальный дип аталар, алар менә җәмгыятьтә более хәзер русчалар успешно дип әйме. Шулай бит, шундый кешеләр. Әгерҗегә кайтсак, менә бу Ишбуби авылы, ул бит бик борынгы тарихлы авыл, әйме? Менә бүгенге көндә анда менә ниндидер теге милли рух сакланып калганмы, юкмы? Һәм менә бу милли рухны саклап торучы иң төп менә терәк нәрсә булып тора? Әлбәттә, анда милли рух әле һаман сакланып тора, но аның өчен бу музей гына җитми дип уйлыйм мин. Музей бит инде ул үзегез беләсез, ул здание, анда кирип, карап йөрисең дә, чыгып китәсең. Ниндидер үзәк кирәк анда. Үзәк өйрәтү үзәгеме, уку үзәгеме кирәк. Элек менә безгә ничек дан итеп таланылган Ишбуби мәдрәсәсе, ул бит кызлар гимназиясе булган, кызлар мәктәбе булган, иң беренче Татарстанда булган. Ул шундан укытучылар чыкканында безнең татар мөгаллимәләренә беренче дипломны биргәннәр, мәсәлән, бездә инде. Габдулла Бубийның бер әйткән сүзләре бар, аның китабы Хатыннар дигән китабында ул әйтә: әгәр дә сез хатын-кызны тәрбиялисез икән, сез дәүләтне тәрбиялисез, милләтне тәрбиялисез. Нинди хатын-кыз, кем ул хатын-кыз? Аның нинди белеме, аның нинди тәрбиясе, шуннан тора безнең җәмгыятебезнең үсеше. Киләчәге. Татар җәмгыятенең үсеше һәм киләчәге. Һәм дә милли җанлы булу да шуннан тора бит аның. Әгәр дә ул хатын-кыз милли җанлы икән, димәк аның балалар да милли җанлы була. Ул татар теленә өйрәтәме балаларын? Шуннан да тора. Татар телен үзе беләме ул, юкмы? Менә хатын-кызга игътибар итәргә кирәк. Һәм бу сезнең бит ниндидер теге утопиялы идея түгел, әйме? Юк, бу минем утопиялы идея түгел. Анда кызлар гимназиясе шу. Кызлар гимназиясе дип зур дип әйтте минем яна. Аның кичкенә форматында уйлап чыгардык без. Мәсәлән, хәзерге вакытта зур бинада, 1000 квадратлы зур бинада анда укый 100 кеше. 100 кеше. Мәсәлән, ел сайын 2 класс алабыз. 16-15 бала 2 класс алабыз, кызларны гына. Матур итеп киендерәбез аларны. Укшылык укытучылар аларны укыталар. Һәм дә дополнительно тагын бер 2 укытучы, мәсәлән, аларга бирә, ансы безнең фондан, мәсәлән, инде безнең ярдәм белән укыта инглиз теленә, мәсәлән, анда тагын төрек теленәме, анда гарәп теленәме, тагын бер аннан соң дәвам итеп әбиттан соң тышкы занятиеләрдә анда әхлак дәресләре булачак, мәсәлән, инде кул чигү, тегү мәсьәләләре, мәсәлән, гаиләдә үзенең тоту шундый предметлар булачак. Менә шулай итеп балага укудан тыш тәрбия бирү, хатын-кызга тәрбия бирү. Әгәр дә без bir елда, мәсәлән, 40 бала чыгарсак, 10 елда ул булачак 400 бала бит. 400 бала, 400 хатын-кыз, 400 гаилә тезсә, ул бит ничә кеше, ничә бала туа. Менә шулай әкрен-әкрен хәтта бу шулай дип әйтәм инде, үзебезнең бер тарихка ниндидер или хөкүмәтебезгә ниндидер файда кертә алабыз без. Шулай иттереп. Тамчы булсын ул, тамчы, но тамып торса, шулай зурайып бара, шулай әкрен-әкрен генә бара. Искәндәр Фәтих, сезгә нәрсәгә кирәк ул? Бу ниндидер теге вөҗдан таләбеме? Нәрсәгә кирәк ул? Үзегезгә шәхсән. Беләсезме, менә бу дөньяда яшәгәндә бит инде гел, әгәр дә бизнесмен бит инде акчаны арттырасың, арта. Әгәр шуның белән шуңа тукталып калса инде тормыш ул күңелле булмый инде, дөрес булмый ул. Ниндидер син үзеңә файда калдырырга тиеш, үз җәмгыятеңә. Кешеләр өченме, анда әгәр дә бүгенге көн белән менә яшәсәк инде, менә или 5 ел алга яшәсәк, 5 ел алга без үзебезне тәкъмин иттем инде, мәсәлән инде. Әгәр дә уйласак 50 ел алга дип, 50 елдан соң мин булмыйм. Ә мин булмагач нәрсә кала монда? Ул фирманың акчасынмы, аның балалар тормак итеп бетергә мөмкиндер, шулай бит инде. Кая каламы әле ул? Калмыймы, оныкларга буламы, юкмы дигәндәй. Бу үзәк калырга, кала ул аннан соң хезмәт итеп тора. Алдагы поколенияларга хезмәт итеп тора. Шулай бит инде. Ну, бар теләкләрегез дә тормышка ашсын. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы Бубилар мирасы фонды җитәкчесе Искәндәр Җиһангәрәев иде. Менә кеше шулай икегә бүленде. Газеттә бер төрле, тормышта икенче. Бу ачы хакыйкатькә кайчандыр Мөхәммәд Мәһдиевнең корылган фикре әллә дә илдәге күренешләргә, гомуми вазгыятькә кискен хөкем кебек яңгырый. Татар телен мәктәпләргә 3 сәгать керттердек дип мактанышкан заманнарда туган телендә алган дөньяви белемнәрнең әһәмиятенә дә, мөһимлегенә дә кем күз салсын. Татар мәктәпләре авылларда сакланып килә дип авыздан чәчрәгән горурлык ялкынын сүндерерлек,
кебек мисаллар да муеннан шул. Чөнки бер әйбер гел онытылып бара. Мәктәпләрнең язмышы шул авылларның яшәешенә, яшәү рәвешенә килеп төртелә. Мәктәп бетә икән, авыл бетә, авыл сулыга икән, мәктәп ябыла. Һәм бу ачы багланыш татар милли мәгарифенең баш өстендә уйнаклап торган үткен хәнҗәр кебек. Чөнки авылдан шәһәргә чыгып китү белән городтагыча яшәргә теләгән халыкның үз туган телен сайлавын да бүген зур батырлыкка тиңлибез. Бу батырлыкның бәхәсен аңлаган кеше юк. Аның туган телдә белем алуыннан милли татар мәктәпләреннән ваз кичүе хыянәт булып та саналмый. Заманының тамгасы шул. Шуңа искән сайын башны җил уңайына боручы буынсыз буынның киләчәге дә билгеле кебек.